Студиядә зур кунак. Студиябезгә президент үзе килде. Алып баручыларыбыз аның белән очрашу турында инде күптәннән хыяллана иде. Шаян ТВ! Малайлар һәм кызлар! Шаян ТВ! Якты йолдызлар! Шаян ТВ! Саф татар телендә! Шаян ТВ! Кичләрен һәм иртән! Шаян ТВ! Бала халык иптәш! Безнең белән үс, миннән сиңа киңәш! Шаян ТВ белән бул! Телне саклау, менә безнең юл! Беренче татар балалар телеканалы үз эшчәнлеген моннан 2 ел элек нәкъ менә Рөстәм абый Миңнеханов хәер-фатихасы белән башлап җибәргән иде. Без аңа тәүлек буе татарча сөйләүче шаянлы иткәне өчен зур рәхмәтле. Рөстәм абый, менә сез безгә әйттегез рәхмәт дип. Без сезгә рәхмәт дип әйтергә тиеш. Сез бит булыштыгыз, сезнең белән. Без гел булышабыз. Әлбәттә, гел булышкан җирдә нәтиҗә юк. Менә сездә, менә монда ни, без күрәбез. Сез зур хезмәт куясыз. Сез бу уен гына түгел, бу профессионал зур эш һәм сез аны бик матур итеп эшлисез. Һәм сезнең эшегез бүген халык өчен, безнең милләтебез өчен, безнең балалар өчен, балалар өчен генә түгел, олылар өчен дә бик кирәк. Ике ел эчендә каналыбыз үсте, үзгәрде. Элек безне санар өчен кулдагы бармаклар да җитсә, хәзер инде зур телевизион гаиләбездә 40-тан артык бала. Телевидение эшен кечкенәдән күреп, белеп үсәбез. Без шаяннар профессионаллардан калышмаска тырышабыз. Утырып сөйләшегез. Сез булачак режиссер, режиссер ярдәмчесен, тавыш режиссерын күрәсез. Рөстәм абый, карагыз әле, монда күпме төрле төймәләр бар. Һәм һәрбер төймә бер камера өчен җавап бирә. Мәсәлән, бу төймә беренче камера өчен җавап бирә, монысы икенче, монысы өченче һәм дүртенче камера өчен. Тагын минем әле ассистент Алия дә бар. Мин футажлар һәм рәсемнәр өчен җавап бирәм. Футаж, ул видеоконтент фрагменты, кадр яисә клип. Тагын мин суфлерны да җибәрәм. Бу төймәгә басып, текст менә шулай бара. Һәм студиядәге камераларда. Ә суфлерны кем укый? Суфлерны балалар укыйлар яки олылар. Алар укыйлар да камерага сөйлиләр. Шулай балаларга ул ярдәм итә. Әйе, тагын әле Әнвәр бар. Һәм ул тавыш режиссеры. Так, син ничегрәк монда арттырасың, киметәсең? Монда мин тавыш өчен җавап бирәм. Әлбәттә инде мин өйрәнәм генә. Һәм Руслан абый киләчәктә миңа барлык серләрен дә ачып бетерер. Руслан абыйны эшсез калдырасың инде. Ярый, ярый. Молодцы. Юк, монда ни, чынлап торып бөтенесе. Рөстәм абый, әле тагын монда микрофон да бар. Һәм ул микрофон белән сез студиядәге барлык балалар белән дә исәнләшә аласыз. Ага. Так. Сөйләшеп алыгыз. Ага, хәерле. Хәерле көн барыгызга да, исәнмесез, кадерле балаларыбыз. Исәнмесез! Бик матур эшлисез, бик булдырасыз. Сезне бик яраталар Татарстанда гына түгел, чит илләрдә дә, бүтән өлкәләрдә дә. Эшегез безнең милләтебез өчен бик кирәк. Балалар безнең киләчәгебез, шуңа күрә без сезнең белән горурланабыз һәм сезнең бу хезмәтегезгә, бу шөгылегезгә Рәхмәт әйтәсем килә. Киләчәктә дә шулай актив булыгыз, алга таба барыгыз, республикабызны алга таба күтәрегез. Рәхмәт сезгә. Рөстәм абый, бездән сезгә респект! Кем, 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 кем? Үз милләтен ярата. Кем, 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 кем? Яшь буынны кайгырта. Без ул, без ул, зирәк татар яшьләре! Яңа буын түгел, эшли бөек эшләрне! Яшь туктале, карамый калма аларны! Бию, батл! Тик тотмый аякларны. Үз телемдә уйлыйм, үз телемдә сөйләшәм, татар яшьләре, шаяннар берләшә! Ә монысы безнең студия. Биредә егермедән артык тапшыру төшерелә. Шуларның берсе, Кичке әкиятләр. Аның алып баручылары Ислам белән Ләйлә. Президент каршында да чыгыш ясады. Аюга да әйләнәбез. Төлкегә дә әйләнәбез. Эт булып та өрәбез. Хәтта әкәм-төкәм дә булабыз. Без бик күп әкият беләбез. 200 дән артык әкият сөйләдек инде. Хәзер сезгә дә әкият сөйлибез. Игътибар белән тыңлагыз. Шулай бер заман сөт тулы казан тирәсендә ике тычкан чабышып йөри икән. Сөт тәме боларның тамакларын кытыклый, әмма үрелеп сөт эчергә буйлары җитми, ди. Шулай бер заман тычканнарның берсе икенче тычканга әйткән, Әһә! Баттыңмы, комсыз! Хәзер бөтен сөт минеке! Һе! Һәм ул, казан тирәсендә күпме бөтерелсә дә, үрелеп сөт эчә алмаган. Ә сөткә төшкән тычкан белән нәрсә булган икәне, анысы безгә билгесез. Ләкин шунысы ачык, саранлык яхшылыкка илтми. Менә шулай без әкиятләр сөйлибез. Сез дә безне карагыз. Ай-ай, болар әзер, юк, болар әзер артистлар инде. Ә президент кечкенә чакта нинди әкиятләр яраткан икән? Кайсысы исендә калган? Безнең хәбәрчеләр аның үзеннән сорады. Габдулла Тукай һәм Пушкин инде. Мультфильмнардан Ну погоди, Ней Карлсон. Без аларны яратып укый идек, яратып тыңлый идек. Ә сез һәм без яратып карый торган мультфильмнар һәм фильмнар шушы дубляж студиясендә тавышландырыла. Безнең белән хәтта Маша да татарча сөйләшә башлады. Сәлам, исәнмесез сезгә. Булдырасыз. Син вообще исемегез Мин ничек? Зәлия Зиннурова һәм без монда Машаны татарчага сөйлә татарча сөйләшергә өйрәтәбез. Бу нине, Маша? Мәскәүдә ун кыз арасыннан минем тавышымны ни өчен сайлаганнарын белмим. Ләкин алар дөрес сайлаганнар. Син Машаны узып киттең. Маша менә артта куядыр. Син номер один. Кызлар үзләре үк тәрҗемә дә итә. Мультфильмнарны рус, инглиз, португал телләреннән татарчага тәрҗемә итәбез. Шулай ук мультфильмнарда малайлар һәм кызлар рольләрен тавышландырганда күпкә кызыграк. Безнең дубляж студиясенең максаты, яраткан мультфильмнарны татарчага тавышландыру гына түгел. Шулай ук булачак тавышландыру актерларын, татарчага тәрҗемәчеләрне дә кечкенәдән үстерү. Әйе, ә мин Алисә һәм мин тәрҗемәчеләр мәктәбенә йөрим. Хәзерге вакытта бер проблема бар, ул да булса калька. Мультфильмнарны калька. Әйе. Мультфильмнарны русчадан татарчага тәрҗемә иткәндә бик күп калька хаталар китә. Үзебезнең мультфильмнар гына түгел, без бөтен дөньяда нинди яхшы мультфильмны татарча тәрҗемә итеп, шулай итеп матур итеп күрсәтергә менә бит безнең үзебезнең. Аллага шөкер. Рәхмәт сезгә. Сөйлибез дә, җырлыйбыз да, уйныйбыз да әле без. Әйтик, рояльдә. Бу рояль гади генә түгел. Заманында анда күренекле композитор Рөстәм Яхин үзе уйнаган. Ә менә безнең Камил Вәлиев Илһам Шакиров кебек булырга тели. Ул Сәйлән проекты җиңүчесе. Аның җырлавын президент та ошатты. Караңгы төн, яхшы атлар кирәк лә. Бик шатлыклы көнем бүген, чәчәк аткан яран гөлем. Сулар сипкән идем җырлап, Тукайның мин туган телен. Сулар Җырчы булырга теләүче яшьтәшләребезне Сәйлән җыйса, биючеләргә дә проектлар җитәрлек. Аларда катнашучыларның берсе Тодос бию төркеме. Булдыралар, булдыралар. Безнең каналда интеллектуаль тапшырулар да бар. Шуларның берсе Акыл Батл. Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнехановның Инстаграм аккаунтында ничә язылучы подписчик бар? 500 мең. 500 грамм икән. Уйлап кара әле. Инстаграмда безнең 20 мең язылучыбыз булса, Рөстәм абыйныкы 538 мең. О-о! Димәк, безгә әле аннан өйрәнәсе дә өйрәнәсе. Шуның өчен бездә хәзер телевизион блогерлар мәктәбе бар. Дилә алып баручы буларак эшләсә, мин видеоны монтажлыйм, ягъни видеоны ябыштырам, эффектлар куям, музыка куям һәм булды. Видео әзер. Сезнең 200 калдыра бит заклады. Әйе. Блогерлар телефон белән эш итә. Әлегә мин телефонга төшерәм, ләкин оператор булу минем хыялым. Мин тарих белән кызыксынам, шуңа күрә мине тарихи блогер дип атап була. Без республикабызның һәм шәһәребезнең төрле тарихи урыннарына барып сөйлибез, танылган шәхесләр белән Син таныштырабыз. корреспондент булып монда монда барасың. Әйе, шулай инде. Менә, мәсәлән, күптән түгел генә без Хәсән Туфан музеенда булып кайттык. Ул Аксубай районында урнашкан. Һәм анда мин шагыйрьнең тормыш юлы белән таныштым. Мин тормыш юлы белән танышкач шаккаттым. Хәсән Туфан сөргендә булганда шигырьләрен язу өчен махсус шрифт уйлап тапкан икән. Һәм шигырьләрен шушы шрифт белән язып, ипигә яшереп саклаган. Шаян ТВның YouTube каналы да бар. Андагы тапшыруларны безнең блогер егет-кызларыбыз эшли. Чит илдәге яшьтәшләребез дә үзләренең тормышлары турында видеолар җибәрәләр. Без икебез дә туып үстек Германиядә, Шаян ТВны яратып карыйбыз. Хәзерге вакытта без Прага, Бельгия, Германия һәм Австралия белән элемтәдә. Дуслар, сәлам! Сез кайсы илләрдән, кайсы яклардан буласыз? Мин Сара, мин Прагадан, мин сезгә сәлам җибәрәм һәм Шаян ТВны яратып карыйм. Минем исемем Шакира. Минем исемем Алия. Һәм без Аделаид, Австралиядә яшибез. Австралия. Мин булдым анда сездә. Бик матур шәһәр. Чит илләрдә яшәүчеләр тапшыруларны сайт аша карый. Германия, Австралия, Бельгиядәге милләттәшләребез президентка шулай дип сөйләде. География киң. Ә ул турыда безнең алып баручыбыз Гомәрдән дә яхшы белүче юк. Гәрчә 5 кенә яшьтә булса да. Исәнмесез. Сәлам. Сәлам. Син каян соң? Казанныкымы, каян? Ул безнең иң нәни алып Ул баручыбыз. булачак сезнең җитәкче. Аңа 5 яшь. Ике ел эчендә без республикабызның 300 дән артык мәктәбендә булдык. Ә Шаян ТВ проектларында барлыгы 10 меңнән артык яшьтәшебез катнашты. Тизрәк җыелыйк та, дуслар бергә, өйрәник татар телен, әйдә! Сәлам, Ваня! Сәлам, Самира! Хәлләрегез ничек? Хәлләр бик яхшы, Самира. Әлифбаны өйрәнәм шаян белән. Банка! Биткә йогурт сылап, кояшта кызынырга һәм җыр җырларга. Кайсы каенда, кайсы син? Лилиягә аңлатырга тиеш буласың. И туган тел. И туган тел матур тел? Шәп! Сиңа юл аркылы чыгарга кирәк, ә машиналар тыз да быз йөреп торалар. Нишләргә? Су буенда тигәнәк, тигәнәк тә күбәләк. Казан, Казан, данлый сине Казан, Казан, уем, җырым синең хакта, Казан. Телефонны кулга алам, барыбер теләк. Миңа уеннар кирәкми, тик белем кирәк. Туган як бер генә, бер генә. Ул уенны хәтта Габдулла Тукай үзе уйнаган. Әти кызы диләр миңа, әти кызы яшермим. Хәзер исә TikTok фабрика булдыру хыялы белән янабыз. Безнең теләкне президент та хуплады. Безгә сез кирәк. Сез беләсез, бүгенге көндә балаларга нәрсә кирәк икән. Менә мин аны белмим. Шуңа күрә менә ТикТок анда бүтәннәр, әгәр дә без белгәнчә эшләсәк, аны бер кеше карамый. Аны менә безнең рэп җырлап күрсәттеләр, матур итеп, анда биеп күрсәттеләр. Без гел үзебезнең телебезне дә, ниебезне дә, гореф-гадәтләрне саклап, шул ук чакта үзебезне күрсәтергә тиеш бүгенге тормышта ничек яшьләр үзләрен күрәләр. Шуңа күрә без сезгә бик зур өметләр багышлыйбыз. Менә әйттегез бит әнә, ТикТокта булырга кирәк, безгә нәрсәдер анда кирәк. Без ул мәсьәләләрдә булышырбыз. Безнең кебек яшь журналистлар өчен иң күңеллесе, президенттан интервью алу. Рөстәм абый, менә сез безнең әти-әниләребез кебек, үзегезнең улыгызны гаджетларда күп утырудан тыясызмы? Күпме аңа уйнарга рөхсәт итәсез? Тыярсың сезне. Әйе шул. Шөгыль кирәк. Гаджетта уйный бала үзенә бер шөгыль таба алмаса. Менә сез бит гаджетта уйнарга бик вакытыгыз калмый. Сезгә әзерләнергә кирәк, сезгә нәрсәдер өйрәнергә кирәк. Укырга. Әгәр или спорт белән шөгыльләнергә, или җыр белән шөгыльләнергә, укуны карарга кирәк. Гаджет ул нәрсә? Менә буш вакытны үтерү. Мин дә аны менә самолетта очкандамы, ниме, кәгазьләрем беткәч, карап шунда ни, ул вакытны нитү. Минем эш вакытында гаджет карарга вакытым юк. Бу мәсьәләдә Гаджетны тартып алып, яшереп кую да түгел, ә ничектер бүтән шөгыльләр табарга кирәк балаларга. Бераз спорт белән шөгыльләнеп, арып кайтсын ул, ни. Бик артык гаджетлар белән маташырга вакыты булмасын. Ул файдалы булырга тиеш. Анда бик күп Кызык кирәк информация, шул ук вакытта шуннан да артыграк кирәкмәгән әйбер. Нәрсә өчен сез ул гаджетта утырасыз? Сезне нәрсәдер кызыксындыра, сез эзлисез. Сезгә ул эшегездә менә файдалы. Ул ул очракта бер әйбер. Икенче, сез үзегезне кая куярга белмисез. Анда аннан соң күбрәк аралашырга кирәк. Сез бер-берегезгә һаман нәрсәдер язасыз. Күрешергә кирәк, сөйләшергә кирәк, бергә уйнарга кирәк. Әйе. Өстәл артына утырып, бер-береңә хәлләрең ничек, ничек хәл булырга мөмкин инде. Шуңа күрә ул әйбер дөрес әйбер түгел. Бер-берең белән аралашу, бергә булу, бер-береңә ярдәм итү. Гаджет булырга тиеш, но аның ние файдалы булырга тиеш сезгә. Рөстәм абый, сез безнең яңа студиябез белән таныштыгыз. Әйдәгез әле уңышларыбыз турында роликны карыйк. Сәлам, мин Шаян. Шаян ТВ үз исемен бөтен Россиягә танытты. Безне көн саен миллионнан артык тамашачы карый. Гомуми аудиториябез 15 миллион кеше. Шаян ТВ рус сайты аша безнең каналны бөтен дөнья татарлары карый. Без барлык социаль челтәрләрдә, Инстаграмда 20 меңгә якын язылучы. YouTube аша тапшыруларыбыз 300 мең тапкыр каралган. TikTokта безнең видеоны миллион ярым кеше караган. Безнең канал Тэфи Kids премиясе финалисты. Шаян ТВ каналында 7 меңгә якын мультфильм һәм фильм татарчага тәрҗемә ителде. Безнең проектлар меңләгән сәләтле баланы берләштерде. Сәйлән һәм Балачак җыры бәйгеләренә 3 меңгә якын гариза килде. Шаян ТВ каналы кабель челтәрендә, Триколор, Телекарта, АБС 2А, НТВ, Спутникта, цифрлы мультиплекста карап була. Шаян ТВ белән бул! Телне саклау, менә безнең юл! Бәлки сез балыкка барганда алтын балыкны тотсагыз, нинди теләк теләр идегез? Теләк, алтын балык тотып теләкләрне хәл итеп булмый. Без инде аны тотып карадык. Һәр әйберне дә үзең тырышып булдырырга кирәк. Ниндидер алтын балыкка, казинога барып ниндидер отыш, лотерея алып ниндидер отышка ышанырга ярамый. Ул юк әйбер. Ул әкият. Һәрбер менә үзегезгә, менә үзегезгә куясыз, кемдер режиссер, кемдер оператор. Менә бу яшьтән Инде сез үзегезнең киләчәгегез өчен нигез саласыз. Менә ул алтын балык нәрсә. Ышаныгыз үзегезнең көчегезгә һәм тырышыгыз ничектер бүтән иптәшләрегезгә караганда нәрсә буенчадыр сез көчлерәк булырга тиеш. Ул конкурентоспособность дип атала. Әйдәгез, мин президент булсам флешмобын карыйк. Әгәр мин президент булсам, Рустам абый кебек яхшы булыр идем. Матур парклар төзер идем. Әгәр дә мин президент булсам, кешеләргә шоколад таратам. Бөтен җирләргә асфальт җәяр идем. Балаларга күп итеп ашарга ярый тора. Конфет һәм туңдырма заводын төзетер идем. Һәм Мерседеста гына йөрер идем. Бәкеләр Бетиләр, сыер, атларны үстерер идем. Һәм иң мөхиме, Татарстаныбызны һәм татарларны бөтен дөнья буенча белсеннәр өчен барлык көчемне дә куеп эшләр идем. Чит илләрдә дә балалар өчен Шаян ТВ каналын ачыр идем. Күргәнегезчә, президент булырга хыялланган балалар шактый күп. Ну, бик әйбәт. Кемдер, кемдер булырга хыялланырга тиеш. Сезнең хыяллы булмаган кеше ул аның киләчәге юк. Сез һөнәри кеше булырга тиеш, сез тырыш кеше булырга тиеш. Сезнең шундый хыяллыгыз булырга тиеш. Ул очракта сезнең һәммәгезнең дә мөмкинлеге бар президент булырга. Менә монда бөтен әйткән фикерләр белән мин килешәм. Әлбәттә, Президентның эше бик җаваплы. Ә менә җаваплы урыннарда эшләр өчен кечкенәдән нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Тырышлык кирәк. Тырышлып, тырыш булырга кирәк, беренче. Синең бөтен сәләтең булырга мөмкин, син уңган, булдыра торган бул. Әгәр дә син ялкау булсаң, синең ул сәләтләрең бер, беркая китә алмый. Бөтен кеше бертөрле була алмый. Кемнеңдер ниндидер юнәлештә аның сәләте күбрәк була. Шушы үзегезнең көчле якларыңны табып, аны тагын да күтәрергә кирәк. Шул очракта җаваплы эшне сиңа син сорап алмыйсың, сиңа әйтәләр, менә син шушында эшләргә тиеш. Беркайчан да эш сорап йөрергә кирәк түгел. Чакырып әйтсеннәр, менә син шушы эшне әйбәт эшлисең, син моны шушы йөкне үзеңә алып эшләсәң әйбәт булыр иде дигән фикер. Менә мин күрәм, сездә менә шундый сәләтләр бар. Менә монда һәммәгез дә киләчәктә министр да, президент та булырга мөмкин. Әгәр дә ялкауланмаса, әгәр дә бозылмасагыз, аны телевизордан күрә башлагыз, хыялланып һавага очып китмәсәгез, җирдән йөрергә кирәк. Халыктан аерылырга ярамый. Әти-әниләрегезне тыңларга кирәк. Әти-әни беркайчан да начар киңәш бирми. Менә сез әти-әниегезнең хәер-фатихасын тотып, олыларны хөрмәт итеп, кечеләргә ярдәмле булып, шулай булсагыз, сез беренче чиратта безнең милләтебезнең гореф-гадәтләрен, тәртибен киләчәктәге буыннарга тапшыра торган буласыз. Яхшы! Рөстәм абый, безнең каналыбызга инде 2 ел булды. Безгә нинди теләкләрегез бар? Нинди теләкләр? Мин әйттем, әле сез теге зур эшнең башында, урыслар әйтмешли, старт очень хороший. Эшне матур итеп башлап җибәрдегез. Әле сез менә 30 процент белән 40 процент дәрәҗәсендә. Әле сезгә үсәргә, үсәргә. Аннары соң сез бит үсеп барасыз. Әле менә мин, минем дус белән 2 ел элек, әле ул мин аның әллә абыйсы икән. Хә берничә елдан инде ул монда ниндер сез һәммәгез дә үзегезгә киләчәкне үстерергә тиеш. Безгә менә балалар, балалар бакчасыннан башлап, менә ничек без аларның башына, фикеренә кертеп калдыра алабыз. Менә сезнең эшегез бик җаваплы. Алар аннары соң шушы юнәлештә киләчәктә дә үсергә тырышачаклар. Шуңа күрә теләгем шул, эшли торган эшегез бик безнең халкыбыз өчен бик кирәк. Безнең тарафтан хәер-фатиха, без хуплыйбыз. Әйтәсе килгән сүзем шул, менә сезнең белән эшләгән төркем специалистларга бик зур рәхмәт. Менә шушы 2 елда шуның хәтле зур үсеш, шуның зур профессиональ коллектив сезнең һәм киләчәктә шушы юнәлештә үсергә. Җылы сүзләрегез, матур теләкләрегез өчен рәхмәт сезгә, Рөстәм абый. Без сезнең ышанычыгызны акларга тырышырбыз.